Исәнмесез, мин рецепт белән килгән. Диләрә Булатованың улында стоматит, авыз куышлыгы ялкынсынуыннан интегә. Дәвалану өчен махсус рецепт буенча табиб препарат язган. Әлеге даруханәдә аны фармацевтлар үзләре ясый. Беләбез, монда подделка юклыгын, аптекада әзерләнгәч, үзебезнең аптекада әзерләнгәч, ниндидер начар, зарарлы әйберләр салмыйлар икәнен беләбез инде. Кулланабыз и файдасын күрәбез. Менә ул дарулар җитештерә торган пункт. Монда хастаханә, клиника һәм сырхауханәләргә препаратлар әзерләп бирәләр. Аларны ясаганда кешенең яше дә, организмының үзенчәлекләре дә исәпкә алына. Әйтик, аллергиясе бармы, юкмы, табиб рецептында барысы да төгәл язылган була. Билгеле, мондый препаратлар илдә күпләп җитештерелми. Шуңа алар гади даруханәләрдә юк та. Үзләренә кирәкле дозировкада микстуралар ясыйбыз, тынычландыра торган балаларга, кичкенә балаларга, өлкән яшьтәгеләргә, онкологически авыртучы кешеләргә без порошоклар ясыйбыз. Махсус рецептлар белән монда көненә ким дигәндә 100 кеше килә. Айына 30 меңгә якын дөнәдә дару чыгаралар. Бүген Татарстанда җитештерү күләмен 3 тапкырга арттыру мөмкинлеге бар ди белгечләр. Әмма табиблар һәр пациентка аерым рецепт язарга ашыкмый, чөнки мәшәкатьле, әзер даруларны кулай күрәләр. Безнең көчебез җитәрлек. Безнең проблема бар. Им башта беренчесе яшь врачлардан индивидуальный пропислар язырга. Алар күбрәк язса, бездә тагын да күбрәк булыр иде. Бик күп сорау дарулар буенча бара балалар өчен. Татарстанда бүген препаратлар чыгаручы даруханәләр 17. Алар саны буенча без Мәскәү, Санкт-Петербург, Красноярскидан гына калышабыз. Кайбер төбәкләрдә берәүдә юк. Күбесе 2010 елдан соң яңа канун кабул ителгәч ябыла башлый. Берничә ел элек депутат Айрат Фәрәхов аларның эшен кабаттан җәелдерү мәсьәләсен федераль дәрәҗәдә күтәреп чыккан иде. Дару җитештерү һәрбер субъектта булырга тиеш. Татарстанда әйбәт сакланды, һәм аның персонал эшләй, табиблар белән күбрәк эшләү кирәк. Үзебезгә дә рецепт язарга тиеш алар. Безнең аптеклар элекке вакытта күбрәк, шул закон булмагач, күбесе ябылды, кешеләр дә эшләргә булмады. Но без аларны барыбер поддержка ясадык, япмадык. Вот 17 аптекны калдырдык. Хәзер без үзебезнең Тихорецкида бер зур производственная аптека төзедек. Закон кабул ителгәнгә инде 2 ел. Яңа канун белән бурычлар да өстәлә. Хәзер мондый даруханәләр эшен җәелдерүдән тыш халык белән дә эшләү кирәк. Чөнки табиблар рецептлар язмау бер проблема булса, пациентларның да хәбәрдарлыгы җитми. Алия Сабирова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы.